Исәмісіз эфирда парламент хабарлары. Шимбә көнне Казанда сабан туй узды. Меңләгән казанлы һәм башкала кунаклары төрле мәйданчыкларда булдылар. Халык уеннарында катнаштылар, сәнгать осталары чыгышларын карадылар. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Аккош күле янындагы Киров районы сабан туйы мәйданында булды. Башкала мәйданында авыл районнарыннан килгән кунаклар сабан туйының милли төсперен тудырды. Әлки ишек алдында татарлар, руслар, чуашлар чыгыш ясаса, Кама тамагыныкы балык тотучыларга багышланган иде. Татарстан парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән Тыва республикасыннан килгән хезмәттәшне кунакчыл каршы алдылар. Игенчеләргә багышланган театральләштерелгән тамаша күрсәтелде. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан президентының котлавын җиткерде. Авыл халкының хезмәтен югары бәйләде. Исәмсез кадерле дуслар, Казан сабан туй мәйданына җыелган кунакларыбыз, элек-электән ата-бабалардан калган милли бәйрәмебез быел да коронавируска карамастан да үткәрергә булдык. Җыелган өчен рәхмәт, сабан туйлар күңелле, матур иттереп истә калырлык булсын. Это есть сегодня праздник всех трудолюбивых жителей многонационального Татарстана. Чтобы всегда была у вас светлая погода, чтобы всегда радовались ваши дети и чтобы всегда глубоко уважаемые ваши ветераны были с вами всегда рядом. Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов фикеренчә, халыкларның күп гасырлык бердәмлеге сабан туенда ачык чагыла. Бәйрәмдә төрле халык вәкилләре катнаша. Только уважая культуру, традиции другого народа, ты можешь уважать и понимать собственную культуру. У нас это понимают и делают все для того, чтобы это произошло. Көннең икенче яртысында бәйрәм халыкара ат спорты комплексына күчте. Ат ярышлары күңелле узды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан мэриясе, Казан Кремлек кубогы, республика жокейлары чемпионаты, сабан туй призларына 11 чабыш узды. Үз чабышларында Татарстан, Башкортстан, Мари Эл, Самара, Оренбург, Киров өлкәләре һәм башка Россия төбәкләреннән иң яхшы җайдаклар көч сынашты. Татнефть кубогы җиңүчесен компаниянең генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев бүләкләде. Узышларда һәм чабышларда җиңүчеләргә лаеклы бүләкләр, кубоклар тапшырылды. Алар кабат үз осталыкларын 30 августта республика көнендә янә күрсәтәчәкләр. Узган атна сәяси һәм парламент тормышының күп кенә вакыйгалары белән истә калды. Оренбург өлкәсендә Фәрит Мөхәммәтшин Идел буе закон чыгаручылар ассоциациясе эшендә катнашты. 22 июнь Казанда хәтер шәме акциясе узды. Башкаланың җиңү паркында казанлылар бердәм Россиянең яшь гвардиячеләр активистлары, Дума парламентарийлары, Советлар Союзы герое Михаил Девитаев портреты һәм аның П-2 самолеты янында шәм кабыздылар. Лаишта у войны не женское лицо социаль-гуманитар проектының икенче этабына йомгак ясалды. Мәрхәмәт, милосердие, хатын-кыз депутатлар берләшмәсенең проекты тыл хезмәтчәннәре батырлыгына багышланды. Түбән Кама, Чаллы шәһәрләре, Аксубай, Минзәлә, башка районнар активистлары буыннар бәйләнеше турындагы стендларын күрсәтте. Яшь буын вәкилләренә тере тыл ветераннары белән аралашу кабат данлы еллар сәхифәләрен актарырга булышты. Проект җитәкчесе Татьяна Ларионова сәхнәдән проектны тормышка ашыру буенча иң актив районнарны билгеләп үтте. У войны не женское лицо китабын тәкъдим итте. Басмада тылда җиңүне якын айткан каһарманнар турында язмалар бар. Для нашей республики, тыловой республики, роль каждой женщины, каждого ребенка, кто здесь добывал хлеб, кто здесь заменил своих мужей, отцов у станков, это тоже, конечно, великий подвиг, великий труд. Сугыш вакытында хатын-кызлар батырлыгы турында масса күләм мәгълүмат чаралары арасында үткәрелгән республика конкурсына җиңүчеләрне дә атадылар. Бу уңайдан Татмедиа агентлыгы һәм архив эше буенча Дәүләт комитеты вәкилләре актны имзалады. Шулай итеп, каһарман хатын-кызларның исемнәре мәңгеләштерелде. Бүгенгә менә шулар, парламент хәбәрләре белән тагын бер атнадан соң таныштырырбыз.